Сізні Қазанда, Ирек мейданында, Карл Маркс һәм театральная урамнары шатындагы тарихи бина белән таныштырабыз. Биредә Бүтән дөнья татар конгрессы урнашкан. Әлеге бина шәһәр утарының төп йорты дип йөртелә. 19 гасырның беренче яртысында Казан губерниясы архитекторы Фома Иванович Питонди проекты буенча классицизм үрнәгендә төзелә. Кайбер мәгълүматларга караганда 1836 елга кадәр йортка майор Ниялов хуҗа була. Соңрак ул сәүдәгәр Пермяковлар карамагына күчә. Совет чорында биредә Белочка балалар бакчасы урнаша. Узган гасырның 90-нчы елларында бинаны Бүтән дөнья татар конгрессына бирәләр. Ирек мәйданындагы тарихи бинаны читтә яшәүче татарлар да яхшы белә. Казанга кайткач, алар монда яратып килә. Безнең ишекләребез сезнең өчен һәрвакыт ачык.